Саламатсызбы, достар. Бүгін біз сіздің менен 112-ші Башқұрт кавалерия дивизиясының қаһарманлық юлы деген темаға сөйлесу өткеребез. Білуімізше, Башқұрт халқында бұрын-бұрындан қаһарманлық, батырлық деген түшінселер әр вақыт яшеген. Бұл енді башқұрттардың түрлі соғыстарда, түрлі яуларда катнашуында бик асық сағылыш тапқан. Мәсәлән, 1577 елда Ливон соғышында башқұрттардың бик актив катнашуы билдәле. Уларның ушы соғыштала үзләрен ышанычлы яугир, батырлар итеп танытулары хәзерге көндә тарихта билдәле урын алган. Шулай 1812 ел Ватан соғышында башқұрттар үзләренең батырлыктарын бөтә дөньяга дан тараткан дип әйтергә мөмкин. Мәсәлән, уларның батырлыктарына гаҗап калып, французлар уларны Төньяк Амурдары дип атап йөрткәннәр. Ягъни улар үзләрен мәргән укысы, яхшы сугышчы, атта оста йөрүче, шулай ук төрле коралдар белән оста кулланучы буларак танытканнар. Ягъни шулай итеп башкортлар борын-борындан алда әйтеп китүемчә үзләрен яугир, батыр, ышанычлы сугышчылар итеп танытканнар. Менә без бүген дә ошо темага сөйләшүбезне дәвам итәбез. Билдәле булуынча, 112-ші Башқұрт кавалерия дивизиясы бик үзен данлыклы гаскәр рәвешендә икенче дөнья сугышында, Бөек Ватан сугышында таныткан. Һәм әлбәттә, шуныһы куанычлы, бу дивизияга арналган музей безнең Өфө каласының Дема бистәһендә урнашкан. Һәм һөйләүбезнең абстракт кына килеп сыкмаган өчен, иптәшләр, әйдәгез ошо музейдың үзенең исенә инеп, шундагы мөхит менән, шундагы экспонаттар белән танышып үтәйек. Менә достар, шулай итеп без сезнең менән 112-ші Башқұрт кавалерия дивизиясының арналган музейга килеп индек. Күрүнсә, монда күп кенә экспонаттар, төрле фотосурәттәр урнаштырылган. Һәм әлбәттә, монда ингәс түк икенче бер атмосфера, ниндәйдер каһарманлык, дәһшәтлек хөкемһәрә, шуны ла билдәләп үткә килә. Без сезнең менән һуңнан кайбер бер экспонаттар белән танышып үтербез. Уның алдыннан үзе ошо музейның директоры Фарида Кабулжановнага бирәбез. Добрый день, уважаемые посетители нашего музея. Наш музей свои двери впервые для первых посетителей открыл 8 мая 2005 года. По указу президента Рахимова и по просьбе ветеранов Великой Отечественной войны, служивших в рядах 112-й Башкирской кавалерийской дивизии, наш музей получил свое постоянное место жительства, скажем так, на улице Левитана, 27, в одном из живописнейших районов города Уфы, в Демском районе. Наш музей проводит большую работу по просвещению, по организации культурно-образовательных мероприятий. Здесь, в стенах музея, сконцентрирована большая информация об истории формирования и о боевом пути одной из легендарнейшей прославленной дивизии, которая уходила на фронт в далеком 1942 году. Эту дивизию возглавил не менее легендарный комдив Минигали Мингазович Шаймуратов. На площади 500 квадратных метров сконцентрировалась информация всех боевых операциях 112-й Башкирской дивизии. Сюда активно приносили вещественные документы, фотографии, личные вещи кавалеристов, их родственники, дети, их дети.
Наш музей состоит из 2 этажей. Вот на первом этаже, в первом зале, как раз-таки, если обратить внимание на стенды, мы начинаем наш рассказ именно с того, как формировалась дивизия, как в эту дивизию из всех районов Башкортостана, из самых дальних, из самых ближних прибывали вчерашние колхозники, вчерашние работники и по призыву сердца, по призыву партии вступали в ряды добровольческой кавалерийской дивизии. Надо отдать должное этой дивизии, она полностью формировалась за счет материальных ресурсов и человеческих ресурсов только республики. Дивизии уделялось очень большое внимание со стороны правительства, со стороны обкома Республики Башкортостан. То есть она снабжалась всем необходимым. То есть это и типография, это и корм для лошадей, фураж, это одежда и еда для кавалеристов. То есть все, вплоть до одежды, все фабрики и заводы работали на то, чтобы обеспечить башкирскую дивизию всем необходимым. Весь материал об истории 112-й башкирской дивизии расположен на стендах в виде фотографий и каких-то статей в стеклянных витринах. И есть диорамы, которые как раз-таки рассказывают о подвиге атаевцев, которые совершили такой же подвиг, как 28 героев-панфиловцев. На выполнение этого задания сам Шаймуратов отправил молодого лейтенанта Анаклыча Атаева, туркмена по национальности, вместе с его взводом, чтобы они захватили у немцев высоту 79,9, так как эта высота была стратегически важным пунктом для наших башкирских конников. Следующая диорама посвящена форсированию Днепра, за которую наши воины-кавалеристы, 54 человека, были удостоены высокой награды Героя Советского Союза. В том числе ее прославленный полковник Тагир Таипович Кусимов и командир дивизии, который уже после гибели Шаймуратова возглавил 16-ю гвардейскую кавалерийскую дивизию, Белов Григорий Андреевич. Надо сказать, что эта диорама очень красочно, очень ярко, очень исторически верно воспроизводит вот этот момент. Наши воины, не ожидая, когда придут помощь в виде каких-то дополнительных средств, чтобы можно было переплыть эту огромную широкую реку Днепр, они из подручного материала, привлекая местных жителей деревни Демарка и Неданчичи, совершили вот это форсирование Днепра. Если учесть, что на тот момент на дворе стоял сентябрь, а река Днепр – это очень широкая, очень глубокая река, наши воины, несмотря на то, что не было каких-то средств подручного материала, то есть это двери, это какие-то временно срубленные плоты, они совершили невозможное. Они освободили плацдарм шириной 14 километров, и та армия, которая шла за ними, не останавливаясь, шла выполнять свою боевую задачу. Мына достар, безнең беренче экспонат булып ат образы тора. Ягъни башкорт кавалериясы, шулай ук гадәттә төйем әйткәндә кавалерия бер нисек тә атсыз булмай, ягъни төп символы булып кавалерияның ул аттар тора. Һәм менә безнең алда башкорт аты, күрүнсә ул бөтә һугышта нисек булган шул рәвешле һүрәтләнгән, ияре, юганы бөтәһе лә нисек бар шулай куелган. Башкорт аттары турында Бөек Ватан һугышында уларның күрһәткән батырлыктары турында бик күп легендалар, йырҙар бар. Хатта менә ниҙәр генә күрмәй ир-егеткәй менән ат башы дип башланган йыр да бар бит инде. Һәм безнең илдә генә түгел, шул фашистларда, немецларда да башкорт аттары турында, байлар турында бик күп хатирәләр һакланган. Һәм әлбиттә башкорт аттары үзләренең сызамлыгы менән, байлыны тыңлауы менән айырылып торган, урман исеннән үткәндә улар бик шым гына йөрөгәндәр. Әгәр дә самолеттар бомба ташлай башласа,
аттар Һыбайланың яугирден командаһына ярып, ағас астарына барып яшенгәндәр. Үзләре Һыбайлар үзләре яланда торып калса, аттар ағас ышыгына барып яткандар. Шулай башкорт аттары турында әдәби әсәрләр дә бар. Иптәштәр, башкорт атлы кавалерия дивизияһы һәр вакыт һугышып кына йөрмәгән, улар төрле укулар менән шөгыльләнгәннәр. Һәм менә тагыла бер экспонат, ул машинкаларда язылган текстларда аз тираждан басып сыгаруга тәгаенләнгән корылма дип атала ул. Ротопринт дигән исем менән йөртелә. Һәм менә күрүегезчә, дивизияның үзенең башкорт телендә сыккан газеты булган, уның исеме Кызыл атлылар дип атала. Бunda хәбәрчеләр генә түгел, ябай һугышчылар үзләре материал урнаштырылган, һәм уларны редакторлаусы был газеттің редакторы Али Карнай. Менә ултырау. Менә ошо газетте сыгару генерал Шайморатов өчен бик кирәкле, мөһим булып саналган. Әгәр дә Али Карнай һугышка сыгам, яуга барам дип мөрәҗәгать итә, аны Шайморатов ебәрмәгән. Һинең күрәһеңме, күпме эргәңдә яугирдәр, һин берәү генә, һин кулыңды каләм тота беләһең дип аны һугышка ебәрмәгән. Ягъни ул газет сыгару типография эше Шайморатов өчен бик мөһим булган. Ягъни ул яланда газет бастыргандар. Менә бу экспонатта күренә 2 катын-кыз һәм 1 яугир егет ошо газет сыгару эше менән шөгыльләнәләр. Фронтка килгәс түк Шайморатов ошо типография асыл эшен ныклап башлап ебәрә һәм бер нисә атна эчендә ошондай газет сыгару өчен материалдар туплап, техник саралар туплап эш башлап ебәрәләр. Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, ошо Кызыл атлылар редакциясында билдәле үз әдип эшләй. Газеттің редакторы, мөхәррире әйтеп киттек бит Али Карнай, һәм ул шул осырда ук билдәле язучы булып үзен таныткан булган. 1932 елдан бирле ул БАССРның язучылар агзаһы булып исәпләнгән һәм ошо газетта эшләү барышында шулай ук кайбер әсәрләр иҗат иткән. Ләкин ул язучылар әйтүенчә вакыты бик үк булмаса ла, кыска очерктар, мәкаләләр язарга вакыт тапкан. Уның Борылмала дигән әсәрләр йыйынтыгы 1928 елда дөнья күргән. Инде безгә билдәле булган "Без кайтырбыз" повесе катмарлы революция елдарын күрәтләүче әсәр булып санала. Кызыл атлылар редакцияның тагыла бер билдәле сотруднигы, хезмәткәре Шакир Насиров була. Ул да бик актив эшләй ошо редакцияла һәм уның күп кенә мәкаләләре башкорт яугирләрен һугышта рухландыра һәм уларга көч бирә. Ул һугыштан исән-һау әйләнеп кайта һәм үзен язучы һәм драматург итеп танытты. Уның "Серле кая", "Һыңар калах Хисами" әсәрләре, шулай ук бер акытлы пьесалар йыйынтыгы укучылар тарафынан яратып укыла. Инде 3нче әдип шагыйрь Әхтәм Ихсан штаттагы хәбәрче сифатында позиция һәм редакция арасында йөгереп йөрергә туры килә. Ул төрле мәкаләләр яза, шулай ук үзе генә язып калмай, яугирдәрнең язган мәкаләләрен туплай, уларны редакторлый. Быелгы башкорт теленнән халыкара диктант текстын ошо әдиптең "Сакма тояк аттарда" документаль повестьнан алынган. 1960 елда ул ошо бөтә хатирәләрен яңа әйтелгән повестьтың исенә индерә һәм үзенең яудаштарының каһарман һәм дәһшәтле һугыш юлларын бәян итә. 112-нче башкорт кавалерия дивизиясының атлылары, шулай ук аттары, шул осырда яшәгән күп кенә язучыларның, журналистларның, хәрби җитәкчеләрнең хисендә хоклану тойгыһы ята. Шуңа күрә башкорт аттары турында күп кенә материалдар, төрле жанрдагы текстлар очратырга мөмкин.
Мәсәлән, Сәлман Ярмуллиндың «Башкорт аты» дигән материалы шу башкорт аттарының куркыныс язмышы, уларды гыйльми яктан өйрәнү, шулай ук башка тукым аттардан айырмаһы турында мәгълүмат бирелә. Билдәле әдип Талха Иниятуллиндың «Буян» хикәяһендә лә башкорт аты һүрәтләнә. Әсәрнең исеменнән күрүенсә, бында төп геройлар Буян һәм уның хуҗаһы Фәйзулла. Бөтә булган вакыйгалар сылбыры Бөек Ватан һугышы менән бәйләнгән. Рамазан Өметбаевтың «Атлы башкорт» повесе шулай ук башкорт яугире һәм башкорт аты турында. Был әсәрдәге төп геройлар Гыйльми Шариф һәм уның Әүхәди исемле кушаматлы аты. Улар икеһе лә бер авылдан һәм озын-озак һәм дәһшәтле яу юлларын үтеп, бергә авылга әйләнеп кайтулары турында бик янлы һәм образлы картиналар аша укучыларга бәян ителә. 112-нче башкорт кавалерия дивизиясының данлы һәм шанлы юлы Рамазан Өметбаевтан генерал Кусимов әсәрендә һүрәтләнә. Үз теләге менән һугышка китеп, бөтә һугыш авырлыктарын үз башыннан кисергән Рамазан Өметбаев Кусимов образын реаль картиналар аша күз алдына бастыра. Был әсәрдә башкорт кавалериясының бөтә һугыш юлы һүрәтләнә. Хөрмәтле дуслар, менә ат темаһын дәвам итеп, без музейның икенче залына килеп индек. Күрүсә, был экспонаттар залы түгел, күргәзмәләр залы булып тора. Һәм ошо һүрәтләрдә, картиналарда аттың тыныс тормыштагы роле һүрәтләнгән. Ягъни монда күп кенә картиналар куелган һәм уларның һәр берсендә диярлек ат образы бар һәм аттың тыныс тормышта нисек итеп халыкка ярдәм итүе һүрәтләнгән. Ягъни монда колхоз усырыла, шулай борынгы башкортларның яйләүләрдә яткан усырыла, бөтәһе матур итеп һүрәтләнгән. Тугандар, менә хәзер без сезнең белән конкрет рәвештә тагы бер экспонатка тукталып китәбез. Күрүенсә, был генерал Кусимовка арналган экспонат булып тора. Уның киемнәре, шулай ук менә кораллары ла бирелгән. Менә әйттек бит инде, кавалерия булгас, ул аты була, һәбайлыһы була дип, һәм әлбиттә һәбайлы булгас, уның кулында кылысы ла була. Ягъни символ, кавалерияны күрсәтүче символлардан тагыла берәү булып тора. Буны әйтүләре буенча генерал Кусимовка бүләк иткәндер дип билдәләйләр, ләкин кайһы бер белгечләрнең фикеренчә, бу бүләк кенә түгел, ысынында һугышта катнашкан корал булып санала. Күрүенсә, бу кылыс үзе, ягъни уны русча шашка дип йөртәләр, безнеңсә кәкре кылыс дип атайлар, һәм уның кыны күрсәтелгән. Үзенең ныклыгы буенча кылыстар аерылып тора, чөнки улар булат дигән тимердән эшләнә, һәм ул Силәбе өлкәһенең Златоуст каласында коелган дип билдәләйләр. Ул авырлыгы буенча 1 килограммда 25 грамм, инде озынлыгы буенча улар төрлесе, ул 21 сантиметрдан алып 22 сантиметрга тиклем озынлыктагы кылыстар, кәкре кылыстар осрай. Тугандар, менә тагыла бер экспонат. Бөек Ватан һугышы яугиренең тагыла бер символы, ул менә ошо автомат. Ягъни уны ППШ-41 русча әйткәндә, ягъни пистолет, пулемет, шпагина. Без ябай итеп кенә, автомат дип кенә билдәләп китәсәкбез. Был автомат менән бөтәбез дә тиерлек танышбыз. Ул төрле картиналарда, һәйкәлләрдә, монументаль корылмаларда һәм әлбиттә кинофильмларда осрай. Уларда партизандар да кулланган, десантниктар да кулланган, танкистлар да кулланган, һәм әлбиттә пехотала кулланган. Уның төп үзенчәлеге булып ябайлыгы тора. Ягъни солдаттар немец окоптарына якынлашкас, ошо автоматты куллануы бик уңайлы булган. Ягъни якын аранан атуы, фашистларны карауы
еңелләштергән. Винтовка менән авыррак бит инде. Буның ат сыгару, ягъни ату тизлеге дә бик темпла, бик югары булганлыктан, уны икенче төрле әйткәндә окоп хәперткеһе дип тә билгеләп йөртәләр. Ягъни тактика окопный метлы. Ягъни окопка килгәнгә ошо автомат белән сугышу бик еңел булган. Әгәр дә инде патроннар бетә, күрүсә приклады белән дә сугышырга мөмкин булган. Якын сугышта. Һәм менә мин бала сактан ук аптырай торган, ни өчен көбәге икәү, аталарында ут күренгән һәм дип аптырай торганым. Бак дигән ул бер яктан көбәкте һавытусы функцияһын башкара, ягъни һавыта тиз кыздырмай. Икенче яктан ул төрле сугышта булган бәрелүләрдән хаклай. Һәм әлбәттә менә монда солдат тотып алган күренсә кулды яндырмаска. Ягъни ул бик кылып китә бит инде сугыш барышында, атыш барышында һәм шуңа күрә ул яусының, яугирдән кулын эсе кызыл тимердән хаклай. Бүтәһе 6 миллион тирәһе автомат итештерелгән ошо 1941-45 елларда һәм был автоматты күп илләрдә очратырга мөмкин. Африкала, Иракта, мәсәлән, Америка солдаттары буря в пустыне дигән операция үткәргәндә, Ирак солдаттары менә шундый автомат белән аларга каршы сугышкан. Һәм менә Белоруссия 2005 елда гына үзенең кораллы көчләреннән бу автоматты туктатты дип әйтәйек. Кулланмайлар 2005 елдан башлап. Үзенең ябайлыгы менән ул дан тоткан дип әйтергә мөмкин. Хатта партизандар яланда үзләре ошо автоматты йыю мөмкинлегенә ия булгандар. Ягъни кайбер кирәкле детальләрне тапалар. Бу шул автоматик рәвештә ату үзенчәлегенә ия булгачлык берәмләп, ягъни винтовка күктә ата алган. Ул эффектив ату аралыгы 400 метр тирәһе булган. Инде теге тоска ату мөмкинлеге 200-300 метрга еткән. Безгә бала сактан билдәле булган Шайморатов генерал дигән ер турында бер кыскасы һөйләшеп бетәйек. Без аны йырлайбыз, башкортлар китте сугышка, удатып калды Кукурал, ат уйнатып алдан бара Шайморатов генерал. Күп кенә кешеләрнең әйтүенсә, был ер сугыштан соң барлыкка килгән. Ләкин белгечләр билдәләвенсә, был ер 1942 елда ук иҗат ителгән һәм Шайморатов генерал был ерды үзе ишеткән. Ягъни Кадир Даян һәм Заһир Исмәгыйлов был ерды 1942 елда ук иҗат иткән булганнар икән. Һәм уны башкортлар, ягъни башкорт яугирләре ихтирам йөннән Шайморатов үзе исән булганда ук был ерды йырлап фронтка яки яуга иткәннәр. Тугандар менә ат турында сүз барды һәм әлбәттә атты хаклау, уның һаулыгы турында уйлау бик нык алга куелган булган. Һәм менә бу экспонатта аттар өчен противогаз күрүнсә, аттарга ла противогаз кидергәндер һәм бу үзенчәлекле бер экспонат булып санала. 112-нче башкорт кавалерия дивизиясе турында һөйләгәндә, әлбәттә Миңнегали Шайморатов турында ла әйтеп китәргә кирәк. Ягъни ошо шәхес данлыклы яугир бөтә үзенең булмышы менән кавалерия дивизиясын үстерүгә көч салган кеше булып тора. Менә ул әгәр дә ошо картага игътибар итсәк, кавалерия дивизиясе төзелгәч Өфөннән Мәскәүгә тиклем улар эшелон поезд менән баралар. Уннан соң инде калган юлда бөтә юлда улар Берлинга тиклем ат менән үтәләр. Күрүсә бик алыс юл, бөтәһе 1941 һәм 45 елларда башкорт атлары 4000 километр юлды үткәннәр. Хөрмәтле тугандар, быелгы ел бик куанычлы вакыйга булды бит инде. 2020 елның 30 мартында Россия президенты Владимир Владимирович Путиндың указына ярашлы генерал Миңнегали Шайморатовка Бөек Ватан сугышында немец фашистларына каршы күрсәткән батырлыктары һәм каһарманлыгы өчен Россия герое исеме бирелде. Менә минең кулымда ошо Россия
геройы медалының копияһы, ә оның төп нөсхәһе Башкортстанның Милли музейында һаклана. Билгеле булуынса, генерал Шаймуратовтың бик талантлы кеше булуы асык һәм уның һугыш, ягъни хәрби таланты гына түгел, белемгә ынтылу, белем алуга талантлы бик асык сагылыш тапкан. Әлбәттә, уны тәү карашка ышанмаска мөмкин, ләкин менә ошо музейда һакланган фактик материалга таянып, Шаймуратовтың Кытай телен бик яхшы белүе асыклана. Менә бында уның һүзлеге һаклана, ягъни рус-Кытай һүзлеге. Был һүзлектә һул якта русса һүзләр бирелгән, инде уртала кириллица хәрефтәре менән ошо Кытай телендә нисек яңгырай, шул рәвешле күрһәтелгән, инде иң ситтә уң якта Кытай хәрефтәре, ягъни иероглифтар менән уның язылышы күрһәтелгән. Хөрмәтле дуслар, менә без һезнең менән 112-нче Башкорт кавалерия дивизияһы музейының 2-нче катына күтәрелдек һәм менә ошо бүлмәлә безнең дивизияның геройлары бирелгән. Бүтәһе 78 яугир герой исеменә лайык булган, Советтар Союзы герой исеменә лайык булган. Һәм менә быелгы ел, ягъни 2020 елның 30 мартында Шаймуратов генералга Рәсәй герой исеме бирелде. Бұл геройларның һәр бере турында бик күп һөйләргә була, һәм интернеттан күп кенә мәгълүмат табырга була. Бик кызыклы, һәр беренең үзенең тарихы, нисек итеп ул дошманды кырган, ниндәй вакыйгалар, ниндәй батырлыктар өчен герой исемен алгандар, бөтәһен дә табырга мөмкин. Хөрмәтле дуслар, шулай итеп без кайбер бер экспонаттар белән танышып үттек. Белүсә, Башкорт кавалерия дивизиясына арналган күп кенә әдәби әсәрләр, башка төрле сәнгать әсәрләре иҗат ителгән. Унда күп тарихи материаллар, архив материаллары файдаланган. Һәм ошо 112-нче Башкорт кавалерия дивизия музейында экспонаттардан тыш китаптар да һаклана. Күрүсә, монда генерал Кусимовка, Шаймуратовка һәм дөйем башкорт атларына багышланган китаптар бар. Әгәр дә укучылар теге яки был тема буенча эзләнүчләр алып барганда, тикшеренүчләре менә ошында килеп, ошо китаптар аша кайбер мәгълүмат алалар. Чөнки был китаптарда авторның үзләре фикерләре генә түгел, архив материаллары ла бик актив кулланылган. Мәсәлән, ошо китапты алып карасак, «Несокрушимое и легендарное 112-е». Менә бында авторлар бик күп архив материаллар куллангандар. Ягъни булар үзләре иҗат һөҗүмтәһе түгел, тарихи материалларга таянып, матур итеп язылган фактик материаллар нигезендә иҗат ителгән, язылган китап булып тора. Хөрмәтле тугандар, менә без һезнең менән 112-нче Башкорт кавалерия дивизия музейын инеп күрдек. Бундагы кайбер экспонаттар менән таныштык. Күрүсә, монда материаллар бик күп. Һәм әгәр дә якындан танышкыгызга, күп мәгълүмат алыгызга, һездә ошо музейга килергә мөмкин һәм килергә кирәк тә. Әйдәгез бездә ошо Шаймуратов әйтүенчә сават варислары булып үсәйек. Башкорт уның өчен әлбәттә рухлы булыр кирәк. Рухлы булу өчен үз телебезне, туган телебезне белергә тиешбез. Шулай ук үз мәдәниятебезне өйрәнергә тиешбез. Һәм әлбәттә шәҗәрәне, шулай ук дөйем тарихта ла, милләт тарихында өйрәнергә тиешбез. Һау булыгыз.